Нурлатта йоғылық сезоны зур ұйышқанлық белән башланды. Беренче чиратта җылылык социаль мәдәни объектларга бирелде. Берничә көн элек барлык торак йортларда да әлеге проблема хәл ителде. Район башкарма комитеты җитәкчесенең инфраструктура үсеш буенча урынбасары Ноэль Фәзлиев Нурлатның йоғылык сезоны хәзерлеге турында тулы информация бирде. Су, газ бәнте, миту, йортлар паспортлары хәзерлеге берсе дә игътибардан читтә калмады. Проблемалар да бәян ителде. Технический персонал, что ли, проводит мониторинг трассового сопровождения, да, теплотрассы и непосредственно котлов. Я думаю, надо необходимо уже под нагрузкой как-то уже чувствовать это все дело. И еще раз, и те работы, которые летом проводились, держать на контроле. Олда 1 октябрь халыкара өлкәннәр көне районда уңа хәзерлек башланды. В рамках декады запланировано очень много различных мероприятий. Өлкән кешеләрнең яшәү шартларын аерым контрольгә алу, бер генә кешендә игътибарсыз калдырмау, җитәкчеләр алдындагы бурыч шундый. Район һәм шәһәр башлыгы Рауль Кузюров җаваплы затларга 1 октябрьдә узачак авыл хуҗалыгы ярминкәсендә өлкәннәр сатып алган товарны өйләренә кадәр илтеп кую мәсьәләсен хәл итүне дә йөкләде. И обязательно это должно быть проинформировано, что на обслуживании находится ряд машин, которые готовы доставить пожилым людям на дом безвозмездно соответствующий продукт, который они приобретают. Сүз уңайыннан 1 октябрьдә өлкәннәр көнендә Мәдәният сарайында зур бәйрәм чарасы үткәрү планлаштырыла. Созвездие йолдызлык телевизион яшьләр фестиваленең зона туры киләсе елны Нурлатта узачак. Уңа хәзерлек бүгеннән бара. Эшлекле дүшәмбе планеркасында әлеге мәсьәлә, шулай ук 200 һәм 2000 номиналлы купюрларда Казан символлары өчен тавыш бирүнең барышы турында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Әлфия Галяветдинова отчет тотты. Будет приятно, если Казань победит, со мной, наверное, все согласитесь. То есть ощущение того, что наша столица будет оформлена соответствующим образом на соответствующей банкноте, это, конечно, будет очень по-своему гордо за нашу республику. 5 көн социаль хезмәтләр алуга хокукы булган аерым категория гражданнарның әлеге проблеманы хәл итү өчен шул кадәр вакытта калды. Алар 5433 кеше. Шуларның 80%лабы хезмәтләрне акчалата алырга дип гариза язган. Авыручыларга зур акча сорый торган катлаулы операцияләр таләп ителгән очракта нәрсә эшләргә? Уйлау һәм хәл иткеч карар кабул итү өчен санаулы көн бар. Акча түгел, даруга өстенлек биргән 79 кеше катгый нәтиҗә чыгарып гариза язган да инде дип белдерде районның баш табибы Рафаэль Габдрахманов. Менә бош санитар табибы Анна Трифоновна икенче бер мөһим мәсьәлә – вакциналаштыруның акрын темпларда баруы борчы булып чыкты. Нәкъ бу көннәрдә вакцина ясаткан кешенең алдагы чорда грипптан саклану шансы зуррак булачак. Әмма Нурлатта гриппка каршы профилактикасы оешкан өстә бара дип булмый, дип белдерде Анна Трифонова һәм ситуацияне уңай якка үзгәртү юлларын анализлады. Нурлатта сайлаулар оешкан өстә халыкның зур активлыгы белән узды. Большое вам всем спасибо за проводимую каждодневную работу на своих ответственных должностях, независимо от форм управления, направленности, поэтому и те наказы, которые были уже даны непосредственно в преддверии данных этих выборов, их практически по всей республике около 3500. Представляете, какая огромная цифра. И, конечно же, эти наказы останутся не все с нами, как и по всей республике, как и, конечно, по нашему району. Мы уже частично начали отрабатывать. Это в первую очередь, конечно, дороги. Большой, огромный будет удар сделан в ближайшие 3 года на дороге, как и городу, так и населенные пункты. Шулай ук район һәм шәһәр башлыгы Рауль Кузюров СВАП җәмгыяте җитәкчесе Василий Морозовка Татарстан Республикасының атказанган нефтчесе билгесен тапшырды.